Исәмлісі сеферда сейшәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибулина алға таба койбір темалар турында. Соңғы эшләме фатирда ут юк 26-да 12 йортында яшәүче шәһәрдәш түшәмнән су агу хәзерләнә. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Шәһәрдәшләр үй түбәләреннән кор төшү куркынычы бар дип зарлана. Аларны кем чистартырга тиеш? Мәрьям Файрушина ачыклады. Татарстанда 37 торак пункт утсыз калды. Чаллыда 70-тән артык юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Узган тәүлектә һава торышы тагын нинди мәшәкатьләр тудырды? Түбәдән су агып фатирны басты, утлар сүнде. Безнең телекомпанияның кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр шундый хәбәр калдырган. Сүз 26-да 12 йорты турында бара. Шушы йортта яшәүче Мария Лелека сүзләренә караганда су агу сәбәпле фатирда кыска ялганыш булган һәм ут сүнгән. Пенсионер идарә итүче оешманың түбәне май аенда гына төзекләндерергә җыенуы белән килешми. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Шәһәрдәшнең фатирында домофон эшләми булып чыкты. Подъездга без бары тик күршеләре чыгып ишек ачкач кына керә алдык. Шәһәрдәш әйтүенчә түбәдән су агу аркасында домофоннары янып чыккан. Мария Борисовна сүзләренә караганда түбәдән су агып электрсыз калулары беренче тапкыр гына түгел. Бу юлы су стена буйлап 4нче катка кадәр агып төшкән. Фонарик, вот освещение. Фонариком светим, свечи купили. Пенсионер шунда ук йортка хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгать иткән. Акт төзеп түбәне май аенда төзекләндерергә җыенуларын әйткәннәр. Они говорят, будем чистить. Что за снег там, не знаю. Ну не чистили, снова потекло по стене. А там проводка тут же намокает и отключается свет. Приходится электрика вызывать, приходится все. А течет по стене, что сделаешь? 26-нчы торак эксплуатация участогында белдерүләренчә түбәдән су агу сәбәбе йортта капиталь төзекләндерү булмауда. Якын арада да көтелми. Шуңа күрә 26-да 12 йортында яшәүчеләргә агымдагы ремонт белән канәгатьләнергә туры киләчәк. Эшне чәршәмбе 20 февральдә башларга ышандырдылар. Сейчас вот мы 2 дня просушиваем, кровельное покрытие сырое, 2 дня делаем просушку кровельного покрытия, и только после этого мы сделаем латочный ремонт текущего характера, а весной будем смотреть уже и дальше производить ремонтные работы. Закон буенча түбәнең нинди хәлдә булуын идарә итүче оешма карап торырга бурычлы. Су агып йортта яшәүчеләрнең милкенә зыян килгән очракта алар судка мөрәҗәгать итә ала. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Явым-төшем күп булу сәбәпле кар юлларда гына түгел, түбәләрдә дә җыела. Шәһәрдәшләр социаль челтәрләрдә чистартылмаган үй һәм балкон түбәләренең фоторәсемнәрен урнаштыра. Бу хәл фаҗигага да китерергә мөмкин дип борчылалар алар. Узган елларда шәһәр янында урнашкан базаларның берсендә гадәттән тыш хәл килеп чыгу аркасында кешеләр зыян күрде. Тулырак Мәрьям Файрушина. Гадәттән тыш хәл узган шимбә көнне Боровецк урманындагы Наша Поляна ял базасында килеп чыга. Йорт түбәсеннән кар ишелеп янәшәдәге чатырга төшә. Нәтиҗәдә ул җимерелә. Бу вакытта аның эчендә 6 кеше була. Зыян күргән 3 кеше хастаханәгә җибәрелә. Аларның берсе авыр хәлдә була. Тукай районы прокуратурасы җирле полиция бүлегенә бу факт буенча тикшерү үткәрергә күрсәтмә бирде. Фаҗига биналарда, торак йортларда һәм балкон түбәләрендә җыелган кар һәм бозны үз вакытында чистарту никадәр мөһим икәненә тагын бер дәлил. У меня на 4-м сам отбиваю на козырьке эти сосулечки. Жильцы должны 5-х этажей, которые навес-то делают. А там с крыши-то уже, конечно, ЖКХ. Говорят, а не убираются. Падает вот с той стороны. Там валялись эти куски большие. Не знаю, вот сейчас ставят, и крышу не убирают. Проект буенча ачык балконнарның түбәләрен фатирда торучылар чистарта. Калган очракларда бу эш идарә итү компанияләре җаваплылыгында. С козырьков с 5-х этажей, это не проектные козырьки, жильцы сами строили. И они сами убирают. Если сами не в состоянии жильцы убирать, они подают заявку в ЖЭК. И мы этот убираем. У нас убирают, у кого есть разрешение на работу на высоте. Түбәләрне һәм җирле юлларны кардан чистарту хәзерге вакытта идарә компанияләрнең төп вазифасы булып тора. Әмма шәһәрдәшләргә дә үз иминлекләре турында кайгырту артык түгел. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар.
Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Татарстанда 37 торак пунктта ут сүнде. Чаллыда барлыгы 71 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Бу гадәти көннәр белән чагыштырганда 5-10%ка артык ди юл хәрәкәте иминлеге инспекциясе хезмәткәрләре. Дүшәмбе көнне һава торышы менә шундый мәшәкатьләр тудырды. Шулай ук буран һәм көчле җил аркасында федераль трассада автобуслар һәм йөк машиналары йөрешенә дә чикләүләр кертелде. Ул сишәмбе иртәсенә кадәр дәвам итте. Всего для расчистки дорог федерального и регионального значения были задействованы 558 единиц техники. Организовано информационное взаимодействие с оперативными дежурными МВД по Республике Татарстан, Управление ГИБДД, Министерство транспорта и дорожного хозяйства Республики и Управление автомобильных дорог Волго-Вятского региона Федерального дорожного агентства. По состоянию на 7 часов утра 19 февраля затруднений движения по федеральным автодорогам нет. Татарстанның 200-дән артык авыл шәһәре су басу зонасындагы торак пунктлар исемлегенә кергән. Бу хактагы документ Татарстанның хукугый мәгълүмат порталында дөнья күрде. Әлеге исемлектә Чаллы юк, Тукай районында исә Язгы ташудан Новотроицкий, Калиновка һәм Суровка авыллары зыян күрергә мөмкин. Шулай ук су басу мөмкинлеге булган җирлекләр исемлегендә Казан һәм Алабугадагы кайбер участоклар бар. Минзәлә, Сарман, Түбән Кама районнарындагы кайбер авыллар да исемлеккә кертелгән. Заманча тормышны интернеттан башка күз алдына китерүе кыен. Вакыйгалардан хәбәрдар буласы һәр вакыт якыннар һәм дуслар белән элемтәдә каласы килә. Һәм хәзердә интернетсыз ерак районнар бар. Мондый очракта ярдәмгә спутниклы интернет килә, тулырак алга таба. Татарстанлыларның тиз йөрүчле спутник интернетын куллану мөмкинлеге бар. РТКом спутник элемтәсенең федераль операторы Чаллыда йорт һәм офис өчен Сенсат интернет сәүдә маркасын тәкъдим итте. Компания РТКом официально объявляет о старте продаж и подключения широкополосного спутникового интернета для дома и офиса под торговой маркой Сенсат в Республике Татарстан. Республиканың кайсы районында гына булсаң да һәр вакыт онлайн режимда. Сенсат спутниклы интернеты һәр кайда тотрыклы һәм сыйфатлы эшли. Аның тизлеге секундына 45 мегабитны тәшкил итә. Тиз йөрүчле спутник интернетын үз өендә һәрбер кеше тоташтыра ала. Моның өчен нибары мобиль кушымта һәм берничә инструмент кирәк булачак. Кушымта антеннаны кирәкле юнәлештә урнаштырыр өчен кирәк. Спутник җайланмасын җыю күп вакытны алмый. Әлеге җиһазны 29 990 сумга сатып алырга мөмкин. Тарифның бәясе оена 670 сум. Подключить услугу очень просто. Достаточно оставить заявку на сайте sensat.ru, либо позвонить по многоканальному телефону, указанному на нем. С вами свяжутся и подключат. Тарифлар һәм тоташтыру шартлары буенча тулырак мәгълүматны www.sensat.ru компания сайтында белеп була. Бәйрәмнәр якынлаша, демәк, бүләкләр турында да уйларга вакыт. Эссен гипермаркеты кулай бәядән үзенчәлекле товарлар алырга тәкъдим итә. Киң ассортимент берәүне дә битараф калдырмаячак. Эссен гипермаркетына чуда огород мөгъҗизалы бакча акциясе старт алды. Һәр 600 сумлык чек өчен кассада үсемлекләр үстерүгә махсус җыелма бирелә. Коллекциядә аларның 12 төре бар. Бүген безгә бу кибеттә акция буенча менә шундый чуда огород дигән әйбер бирделәр. Безнең бакчабыз бар, җиребез күп. Бакчада эшләргә яратабыз. Менә шуны утыртып карарбыз һәм нәрсә чыгар инде көтәрбез җәйкене, нәрсә булыр. Көчле затларга 30%-ка кадәр ташлама белән бүләкләр алу мөмкинлеге бар. Бәйрәм чимлекләре өчен дә кулай бәяләр каралган. 22-сеннән 24 февральгә кадәр Эссенда шашлык фестивале үтәчәк. Ир-егетләр исә 22 һәм 23 февральдә барлык товарларны 10% ташлама белән алу мөмкинлегенә ия. 8 мартка да бүләкләр күп. Монда чәчәк бәйләмнәре дә сатыла. 6 марттан 8-нә кадәр хатын-кызларга 10% ташлама каралган. Исегезгә төшерәм, 16 январдан Эссенда бонуслар чектагы барлык суммага исәпләнелә. Алар белән акциядагы товарлар өчен дә түләргә була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.
реставрация и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 20 февраля в молодежном центре «Шатлык». Приглашаем с 20 по 22 февраля на всероссийскую выставку «Автопром. Автокомпоненты», приуроченную к 50-летию начала строительства КАМАЗа, и на День поставщика ПАО «КАМАЗ» на Камском промышленном форуме в выставочный центр «Экспокама», Набережные Челны. Оргкомитет выставки 470102. Партнер 14-го Камского промышленного форума 2019 – акционерный коммерческий ипотечный банк «Аки Банк», публичное акционерное общество.